Ehing şəfləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Ehing şəfləri, tatar yaşları, alğa barabız, birgə biz buldurabız. Sevgenimning nazlı qışağınına var dünyana to'la. Oshiqmasak keyin biroz to'xtar. Гашыклар күрешү мизгелен түземсезлек белән көтеп алса, татар яшьләре якшәмбе җитү көтә. Чөнки эфирда иң күңелле тукталышларның берсе яшьләр тукталышы. Сәлам дуслар, без башлыйбыз. Гашык булу. Бу татлы хисне татымаган кеше юктыр. Гашык кеше бит ул гади кеше түгел. Аның күзләре яна, ул бер сәбәпсез елмая, ул бәхетле, ул дөньяны ярата. Ә гыйшык үтә, ничек кабына икән? Елмайма. Нишлисең син? Синнән мастер-класс алам. Тырышма. Синдән барыбер фотомодель чыкмый. Беләсең килсә, минем кебекләр бармак белән генә санарлык. Фотоаппаратны күрәсең дә, ясалма буласың. Куркып каласың. Әйе шул. Яратмыйм мин фотога төшәргә. Менә шулар. Нишлисең соң син монда? Белмим. Бәлки җүләр булгандыр. Монда бит рәхәт. Карале. Бу егет тик кызларның башын әйләндереп йөри икән дип уйлаучылар бик ялгыша. Чынлыкта исә Казан егете Алмаз Галимҗанов гадел егет. Минем тәрбия малай кушмый ди ул. Хәзерге вакытта Алмаз Казан дәүләт архитектура төзелеш университетының 3нче курсында белем ала. Тырыш егет 2015 елда Казанда узган татар егете исеменә лаек була. Ә бу ел исә без Алмазны Җылы эзли җаннар фильмының төп герое буларак яңа яктан ачтык. Алмаз, ниһаять бүген бик күпләрне кызыксындырган сорауга җавап бирәбезме инде? Нинди сорау икән ул? Карале, тагын интрига ясыйсың бит, ә? Бик күпләр бит сине кинода төшкән Ильвина белән бергә дип уйлый. Бу дөресме? Дөрес түгелме? Менә бу сорауны бирерсез дип уйлаган идем, әлбәттә. Бу сорау бик актуаль. Фильмна экраннардан чыкканнан соң инде бик күп кешеләр, тамашачылар шундый сораулар бирә башлады. Сез Ильвина белән бергәме? Тормышта да бергәме сез аның белән дигән сораулар. Һәм бу сорауга җавап ул безнең фильмның кичкенә генә сире булып торды. Һәм инде менә бүген ул сырны ачырга тиештер дип уйлыйм инде. Әйе, бу яшьләр тукталышында эксклюзив бүген эксклюзив булсын. Һәм без Ильвина белән бик якын дуслар гына. Бик якын дип әйттек. Ләкин дуслар. Ләкин дуслар. Димәк, инде фильмдагы мәхәббәт тормышка күчмәде. Юк, күчмәде. Барыбыз да бик якын дусларга булып калдык, калган актерлар белән дә. Ләкин сез барыгыз да тамашачы да игътибар иткәндер, бу фильмда һәрбер парлар бер-берсенә шул кадәр туры киләләр. Һәм менә бу парларны туры китерү ул инде Нурания апа Җамалинең осталыгын күрсәтә дип уйлыйм. Кинода син ике кызның башын әйләндереп йөрдең. Тормышта ничегрәк? Беренчедән әйтеп китәсем килә, кинода мин түгелем, ул Камил дигән герой иде. Камил әйләндереп йөрде. Ә мин тормышта кызларын башын әйләндермим. Кыз ошаган булса, мин аны төрле яклардан башта инде карыйм. Ул тәртипле булырга тиеш, гаделлек булырга тиеш ул кызда. Чөнки бит соңгы көннәрдә менә кызганычка каршы кызларда ул сыйфат бетеп бара. Сыйфатлары бетеп бара. Күбесенчә теге күрәбез, урамда да барганда кызларның начар телдә сөйләшүләрен, нәфислек булырга тиеш кыз кешедә. Һәм инде шул нәфислекне ул үз-үзен тотышында, үзенең ичке дөньясында шул нәфислекне саклап калсалар иде. Шул мин теләкләрем. Ниндәр критерийлар куясыңмы кызларга? Менә ул менә мондай булырга тиеш, мондай булырга тиеш дип белә. Критерийлар шул гадел булырга тиеш. Яхшы күңелле булырга тиеш кыз кеше. Һәм инде иң мөһиме, ир кешене хөрмәт итә белергә тиеш. Ир кешене ир итеп хөрмәт итәргә тиеш.
Димәк, дуслар, тапшырудан соң титрларны яхшылап карагыз, аның ахырында Алмазның телефон номеры чыгачак. Белүемчә, синең бит актерлык белемең юк. Беренче класста минем сайлау мөмкинлегем бар иде, кая керергә, укырга керергә, менә күп кеше аптырый иде, ничә мин кисидә укыйм дип. Һәм менә бер якта минем киси иде, икенче якта инде мәдәният һәм сәнгать институтына керү выборы иде. Һәм менә мин барыбер әниләрем, әтиләрем советлар биргәч инде ир кешенең барыбер мужской ир-зат профессиясы булырга тиеш дип, мин шул строительство өлкәсенә кереп карадым. Ләкин минем ишемдә үземгә биргән сүзем бар, ул строительствода укыган вакытта параллельно барыбер сәнгать эшләрен алып барырга. Һәм менә 2017 елда мин инде Сырнай ансамблендә булдым. Сырнай ансамблендә параллельно тоже концертлар куеп, Дагестан якларына барып кайтып, гастрольләр белән йөрдек. Аннары инде менә бу елны 2018 елда миңа клипта төшерергә тәкъдим иттеләр. Һәм әлбәттә мин үземнең актерлык осталыгымны күрсәтеп карарга үземгә ни бирдем? Сүз бирдем. Киләчәккә нинди планнар белән янып кайнап яшисең? Киләчәктә алла берсә инде сәнгать белән, менә бу кино белән дә бәйләрим, үземнең тормышымны тагын да катырак үземне үстерергә тырышырым. Үземне үстерү дигән сүз эчендә нәрсәне күз алдыйсың син? Менә яңа белемнәрме ул? Әлбәттә, яңа белемләр. Әле менә уемда бар. Киси КГСУ универын бетергәч, икенче высшее образованиега, бәлки культурага керергә дигәндә. Кирәк тә, әлбәттә кирәк. Шундый да менә уйларым бар иде. Һәм инде әлбәттә белем кирәк, белем алырга. Без инде бүген соңлап кына булса да гашыклар көнен үткәрәбез бит инде, әйеме? Менә сөйгәнеңә нинди стандарт булмаган дип әйтик, бүләк ясар идең? Сөйгәнемә мин сөйгән ярым белән бергә һава шарында утырып, үзебезнең Татарстан табигатын күзәтергә бергәләп шул һава шарында. Шайтып күзәк. Ләкин кыш көне булмас инде, бу җәйгә калдырырбыз. Җәйгә. Рәхмәт кызыклангән өчен. Безнең Казаныбызда гашыклар көне уңайнан бик күп төрле чаралар оештырылды. Шуларның берсе турында киләсе репортажда. Февраль айында безнең иң романтик бәйрәмнәрнең берсе үтә. 14 февраль гашыклар көне. Аны яшьләр төрлечә үткәрергә мөмкин. Кинотеатрга, театрга барырга мөмкин. Ә менә сөйгән ярың белән гашыклар көнен музейда үткәргәнегез юктыр әле. Юк, дуслар. Нәкъ менә бүген Татарстанның табигый тарих музее үз ишекләрен бөтенләй башка төрле итеп ачты. Биредә гашык парларны квест көтә иде. Монда беренче сорауга җавап эзләргә кирәк. Ул космос белән Космос белән бәйле, әлбәттә. Һәм беренче сорауга җавапны без карта ярдәмендә табабыз. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Монда инде икенче сорау ул инде минерал. Тозлы минерал турында сүз бара. Һәм без икенче залга күчтек тә. Менә бу икенче зал, аның исеме монда бирелгән. Һәм моннан күчеп без беләбез. Менә без моннан кирдек. И менә безнең менә бу әйтик витринада. Менә бу минерал рәсеме күрсәткән. Менә әгәр без аны тапсак, ул беренче, һәм менә без аның исемен икенче сан буенча язып куя алабыз. Исеме аның Галит. Табигый тарих музее 12 залга бүленгән. Аларның һәрберсенең аерым тематикасы бар. Мәсәлән, космос, динозаврлар, археология һәм башкалар. Гашык парларның һәрберсе әлеге өлкәләрдә үзләренең белемнәрен тикшерә ала, аларны арттыра ала. Шулай ук яшь парлар бер-берсен якыннанрак белү һәм ярты сүздән бер-береңне аңлау сәләтен үстерү каралган.
Яңа технологиялар ярдәмендә без монда тагын бер шундый интерактив экспонат ясадык. Бу экспонатта без элек яшәгән балыкларны терелтә алабыз һәм аларга дөрес әйтик хошамлык биреп тәкъдим итә алабыз. Мәсәлән, беребез сайлый балыкны, мин күбрәк акулаларны яратам. Әйтик, без ул акуланы менә шулай итеп карый алабыз. Хәзерге вакытта алар яшәмиләр. Без аның хәтта нинди зурмы кечкенә икәнлеген күрә алабыз. Безнең заманда күп яшьләр телефоннар белән, айфоннар белән йөриләр. Һәм безнең әйтик бар бесплат кушымта, өстәмә приложение. Аларны яшьләр телефоннарына әйтик күчерә алалар. Һәм бу приложение аша менә шундый плакатны без терелтә алабыз. Мәсәлән, аңа кирәк әйтик монда кызыклы фотографиялар ясап була. Ике яктан басып, яки бер яктан басып, бер Мин баса аламмы? Әлбәттә. Без сезнең белән ахыргы залга килеп җиттек. Һәм ахыргы залда монда кешеләрне бик кызыклы экспонат көтә. Ул менә шундый ледниковый период дип аталган. Һәм монда кешеләр хайваннар белән бергә төшерә, фото төшерәләр. Әйе, аларны карап нәрсә сезне көтә икән. Твоя вторая половинка считает, что ты круче всех. Вау. Любимый человек, который вас будет безумно любить и ценить. О, yes, мы согласны с этим, рады. Ишетми, белми, күрми калма. Агымдагы атнада республикабызга Россия губернаторлары килде. Бу яңалыкны син инде ишеткәнсеңдер. Тик шунысын әйтү мөһим. Әлеге очрашуда безнең Шаян ТВ балалар каналында катнашты. Безнекеләр һәр вакыт алда. Алдагы яңалыкларга күчәбез, дуслар. 24 февральдән башлап театрда импровизация дип исемләнгән мастер-класс эшли башлаячак. Ул Калеп Ликбез кызларында уза. Төркәлү аста күрсәтелгән адрес буенча. Кайда син онлайн булмаганда, сине иннетта көткәндә, нинди сайтларга керергә, анда телемин булырга, нәрсә турында уйлыйсың? Дилмә төшкә арасында, әйдә китапны укыйбыз, бер битне мин, бер битне син, кунакта чәй эчәбез, һәм WhatsApp йөрәкләр тулы, мин тагын җавап бирмим, мин инкогнита булармы? Һәр чак түләсәләр, моторым синең күзләр, миңа тагын күренгәндә, һәр чак төшләргә кергәндә, синең турында уйлаганда, һәр чак миңа түләсәләр иде, мин яшәр идем юл кырында, булыр идем мин ярлы кешеләрдән. Синең турында уйлаганда, һәр чак миңа түләсәләр иде, мин яшәр идем юл кырында, булыр идем мин ярлы кешеләрдән. Бер бик кызык легенда сөйлим әле сезгә. Жер планетасы барлыкка килгәнче, ир-атлар Марс планетасында яшәгән ди. Ә хатын-кызлар Венера планетасында. Вакытлар узгач, ир-атлар, хатын-кызлар Җир планетасына күчкәннәр. Күчкәннәр тик бер-берсенең телен аңламыйлар икән. Һәм шул чакта алар бер-берсе аңларлык сүзлек булдырганнар. Һәм бик бәхетле яши башлаганнар ди. Тик вакытлар, заманалар үзгәрү белән бу сүзлек каядыр югалган һәм егетләр кызлар телен, ә кызлар егетләр телен аңламый башлаганнар. Ни өчен соң хәзерге заман кызлары егетләрдән үзләрен өстенрәк куялар? Бу һәм башка бик күп сорауларга без бүген яшьләр белән фикер алышып, җавап табарга тырышырбыз. Сәлам яшьләр. Сәлам. Илгиз. Әйдәле синнән башлык шушы әңгәмәбезне, әйеме? Менә син инде журналист буларак бу вазгыятьне бик күп күзәтәсеңдер. Һәм янәшәңдә синең ялгыз кызлар күп йөриме?
Минем янәшемдә чыннан да ялгыз кызлар бар. Һәм инде ялгыз булмаган кызлар алар буйдак егетләр янында йөрмиләр һәм йөрергә дә тиеш түгелдер. Мин төгәл генә әйткәндә моның сәбәбен әйтә алмыйм. Тормышта һәркемнең үзенең алга куйган ниндидер приоритетлары була. Әйтик, кем өчендер ул карьера, кем өчендер гаилә һәм башкалар. Һәм без шундый заманда яшибез, минемчә. Кешенең менә уңышка ирешкән дип әйтү аның карьерасыннан чыгып әйтәләр. Һәм шуңа күрә бәлки ничектер гаиләне, җитди мөнәсәбәтләргә керүне кешеләр ничектер икенче планга калдыралардыр. Һәм минемчә моның сәбәбе шунда. Ул бит инде теге менә мин гаилә телим, менә мин җитди мөнәсәбәтләр телим дип кенә ниндидер мөнәсәбәтләр башлау дөрес түгел. Ул үзеннән-үзе кешеләрнең бер-берсен табып, бер-берсен аңлап, ничектер аралашканнан соң килеп чыга торгандыр. Фикрең өчен рәхмәт, Илгиз. Менә бит, беләсезме, элекке заманнарда бик яхшы бер әйбер булган, димләү дигән әйбер. Сез бу әйбергә ничек карыйсыз? Менә хәзер әлбәттә инде бик күп яшьләр интернет аша танышалар, аралашалар, ләкин инде интернеттагы кеше бит ул тормышта бөтенләй башка төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә бит инде барыбер кешенең булачак иреңнең, булачак хатыныңның нинди нәселдән булуын да белергә кирәктер миңа калса. Сез менә моңа ничек карыйсыз, кызлар, бәлки сезнең фикерне ишетербез. Димләү ул элек булган, ул элек яхшы булган, чөнки элек аның калай аралашу, танышу булмаган. Ни өчен бу шулай? Чөнки элек хатын-кыз ул тыйнак булган. Ул гаилә өчен һәм гаиләдә бала үстерү дигән вазгыять белән яшәгән. Ә без хәзер карасак, хатын-кыз өчен үзен матур карап йөрү һәм инде үзен тәрбияләү күп хатын-кыз өчен, күп кызлар өчен беренче урынга чыга. Шунлык беләндер статистикага карасак, күбрәк безнең хатын-кызлар чыга 30 яшьтә кияүгә, егетләр безнең янә 30-35-тә. Һәм менә бу елдан-ел үсә барган саен Илгиз әйтә, Микки Шаманың белән безнең карьера үзенә карау беренче урынга чыга. Нәрсәсен килә, хатын-кыз өчен хәзерге вакытта гаилә учагын саклап балалар үстерү беренче урында түгел. Менә бу куркыныч. Айсулудан ишеттим, то, что якобы без 30-35 яшьтәренә без әйме. Вот, куян андый статистика, безнең андый статистика юк бугай, то есть безнең наоборот идет от 20 до 25, то есть большое количество людей үйленәләр, а потом разводятся в первый год. Из этого получается травма, да? Исходя из этой травмы, они потом просто не хотят больше заводить отношения так быстро. Вот, наверное, это про тех, мы как раз говорим, мужчин, да, там 30 лет, там 35 лет, которые не хотят жениться, которые, скорее всего, имели травму там от 20 до 25 лет. Вот. Ну, Ә менә бу травманы бетерү өчен нишләргә кирәк? Чөнки моның белән бит тормыш тукталмый, әйе, чынлап та тормышта төрле хәлләр була, әйе, аерылышулар очраклары да бик еш. Ләкин чынлап та син дөрес әйтәсең, Ленар, бер авыз пешкәннән соң икенче тапкыр анда барга ашыкмыйлар. Ну, травма ничек можно проработать. Единственный вариант, ну, это пройти курс психотерапии, да, вот, либо религиозный там путь имеется, то есть много вот такого рода, вот именно духовной прокачки, да, вот, решение вопроса. Иначе человек будет как бы на поводу своего страха, да, находиться и не осуществлять свои вот эти вот планы по поводу женитьбы. Вот. Он себе может рассказать, что вот и так все неплохо на самом деле. Многие у меня друзья, они так и себе и говорят, то, что зачем жениться, так все, ну, неплохо. Чыннан да бер дигән егетләр ялгыз йөри, һаман да әйләнеп кайтабыз, әйме, һәм инде ут кебек кызлар да шулай ук ялгыз. Менә мәсәлән, Наилә, белүемчә, син дә шулай әле үз тиңеңне тапмадың. Мин дә үз тиңемне тапмадым әле, үземнең кешемне. Һаман да эзләп йөрим дигәндәй. Аны эзләргә дә кирәкми диләр инде. Эзләсәң таба алмыйсың. Булган ират ул үзенең хатынымны, гаиләмне әйбәт карасым килә дип, башта квартир, фатир алам диенде. Аннары машина алам, йөртергә кирәк бит инде. Аннары әйбәт дип зарплата булсын дип, акча мәсьәләсе бар инде. Шуның карада егет кызларга тәкъдим ясалмый. Кызлар көтә, вакыт сузыла. Аннары шуның белән күп йөргән кызлар, егетләр аерылалар. Менә мин күрәм, Айсул синең белән килешми ахырсы. Миндә үзенә үзгәрәк фикер бар. Элек-электән калган, бергә тапкан малның бәрәкәте күбрәк була диләр. Шушы фикердән чыгып әйтәсем килә. Әгәр дә бергә
болмасын сенің. Квартира сен тұр снимай деп өші айткендеймі. Бірге тапқан мал-мүлкәтнің ол көпке қадірлі һәм көпке біз бірге іштеп таптық деген әйбі бұла. Ол ғайла, ол біз дегенсіз. Менің фикір бойынша. Бірге табасың екен, сөз шыққан шырақта да, міне мен іштәдім бит, мен таптым бит деген әйбі болмайшақ. Юк, анысы дұрыс. Мен де келешем ойсын. Юк, мен анысын тоже аңлайм. Мен де ол фикрия бик те келешем. Хатын кыз муен гына, ул иеріп кенә йөри. Мин бөтенесен эшләргә тиеш дип, андый егетләр бар. Мин бөтенесе дип, мин дә әйткәндем, әйдә бергә нитәбез, әйдә бергә менәбез үрләргә дип, әйме. Но анысына гына тормый бит инде ул. Егет мин ират, мин ясарга тиеш. Андый үз сүзле егетләр бар. Монда да кешедән тора. Ансы кешедән тора. Без бөтенебез төрле. Кемдер шулай әйтә, кемдер шулай. Шуңа мен әйтәм, ул мәңгелек сорау. Одна из вечных тем, шулай русча әйтәләр инде. Ул әдәбиятта да бар, бөтен җирдә шул инде ул. Шулай да егетләргә сорау бирәсем килә, әйеме? Менә шулай да сезгә нинди кызлар ошыйсың? Нинди кызлар? Алар менә шулай үз кулларына барысына тута торган булырга тиешме? Әллә инде ярып йөри торган булырга тиешме? Менимче, хатын булырга тиеш дус, как бы, то есть как сотрудничество, да? То есть не так, что, например, бар обязанность, например, только на мужчине или только на женщине. То есть нужно понимать, что бывают моменты, когда нужно будет друг другу быть друзьями. Монда инде менә тагын шул ук сүзне кабатларга туры киләдер. Индивидуаль дигән сүзне бүген бик күп тапкыр әйттек. Кешеләр бер-берсен ничектер тулыландырырга тиештер инде ул. Әйтик, ниндидер төр егетләргә шундый от кызлар, анда ниндидер мәгънәдә кулыннан җитәкләп йөртә торган кызлар кирәктер. Ниндидер егетләргә тынычрак, аны теге егет кешене тынычландырып тора торган кызлар кирәктер. Шуңа күрә бар нәрсә индивидуаль дип уйлыйм һәм үз тиңеңне табу өчен шул кайсы кыз сиңа туры киләсен, кайсы егет сиңа туры киләсен дигәндә иң мөһиме менә шул аңлашырга кирәктер. Кешене аңларга, ул нинди кеше, ул нәрсәләр уйлый, аның өчен нәрсәләр мөһим, синең өчен нәрсәләр мөһим һәм шул очракта гына инде үз парыңны, үз тиңеңне табып буладыр. Менә шулай кыска вакыт эчендә генә фикер алышып алдык. Рәхмәт сезгә, яшьләр. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Jon kesegi mahabbatim, sen
Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Яшьлегебездә сөеп яшәргә насыйп булсын. Ә бүгенгә яшьләр тукталышы азагына якынлашты. Синең белән мин Айзилә идем. Сау булыгыз, дуслар.